Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد Һичшиксез барча мактау, хәмед вә сәнә галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы, идарәчесе Аллаһ Раббыбызга гына тиешле. Кемгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә хәерлесен теләсә, аңа үз ярдәмен бирсә, аңа һичкем һәм һич нәрсә зыян китерә алмас. Ә кемгә Аллаһ Тәгаләнең ачуы төшсә һәм газабы килсә, аны беркем һәм бернәрсә коткара алмас. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы хак иләһ юк, вә Мухәммәд Абдуллаһ ул аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре. Хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Раббыбызның Субханаһу ва Тааля үз колларына күрсәткән бүләкләр, нигъмәтләрне санап бетереп булмый. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Нәхл сүрәсендә әйтә: "Ва ин таудду ни'маталлаһи ла тухсуха". Әгәр дә сез Аллаһ сезгә биргән нигъмәтләрне санап бетереп бетерергә теләсәгез, санап бетерә алмассыз, диде. Инналлаһа лагафурур рахим. Чыннан да Аллаһ гафу итүче һәм рәхимле. Һәм әлеге бирелгән нигъмәтләрнең берсе меңләгән еллар буе кешеләрнең тормышын җиңеләйтүче ул бер урыннан икенче урынга йөрер өчен бар кылынган тереклек, әсбаб, транспорттыр. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва тахмилу әthqалакум иля баладин лам такуну балигыйһи илля бишиккил анфус". Аллаһ сезгә биргән шушы йөрү әсбаплары, тереклекләр сез бары тик авырлык белән генә ирешә алырлык урыннарга сезнең йөкләрегезне күтәреп алып баралар, ди. Чыннан да, Без үзебез белән авыр әйбер йөртә алмыйбыз. Әле ул авыр әйберне күтәреп ерак та китә алмыйбыз. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә җиңеләйтте. Безнең урыныбызга ташучы тереклек һәм йөрү әсбапларын бар кылды безгә. Һәм алар арасында Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Вал хайла вал бигала вал хамира литаркабуха ва зина, ва яхлуку ма ла та'ламун". Һәм алар арасында атлар, качырлар, мул дип атала, һәм ишәкләр. Сез аларның өстенә атланып йөрсен һәм шуның зиннәт һәм сезгә зиннәт буларак, ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Һәм шулай ук Аллаһ яхлуку ма ла та'ламун, сез белмәгән әйберне дә сезгә бар кыла, ди. Һәм менә шушы сез белмәгән әйберләр турында галимнәр нәрсә дип әйтә бүгенге көндә? Ул менә бу соңгы гасырларда барлыкка килгән йөрү әсбаплары, транспорт турында сүз бара. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тааля 1500 ел элек кешеләргә әйткәндә, ул сезгә бар кылды, атланып йөрү өчен тереклек хайваннар һәм әле сез белмәгән әйберләр дә ул сезгә булдырачак, дип әйтә. Һәм бүгенге көндә без шаһитләр шушы аяткә. Машина булсынмы, очып йөрү әсбаплары бул, транспортлары булсынмы һәм башкасы. Болар барсы да Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән нигъмәте. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аларны ясар өчен гыйлемен ачты. Төзер өчен җир йөзендә аның материалларын булдырды. Әмма ләкин җәмәгать, менә бу йөрү әсбаплары безнең тормышыбызны җиңеләйтә. Ул зур нигъмәт күз алдына китереп булмый, әгәр дә алар булмаса, ничек тормышыбыз баруын. Ләкин шул ук вакытта ул сынау. Аллаһ субханаһу ва тааля кешегә нигъмәт бирә һәм карый ничек бу нигъмәтне кулланыр. Шөкер итерме яки көферлек кылырмы шушы нигъмәткә? Ә нигъмәткә шөкер итү нәрсә соң ул? Бирелгән нигъмәтне Аллаһ риза булырлык рәвештә куллану. Менә ул шөкер итү. Ә әгәр дә Аллаһ риза булмаган юлла кулланыла икән, бу нигъмәткә көферлек дип атала. Кадерен белмәү. Аллаһ субхана ва тәгалә кешегә күз бирде, күрү сәләте. Әгәр дә кеше шушы күрү сәләтен Аллаһ риза булган, сөйгән әйберләргә карауда, гыйлем алуда куллана икән, бу күрү сәләтенә шөкер иткән була. Ә әгәр дә бозык, гөнаһлы гамәлләргә юнәлдерә икән бу күрү сәләтен, бу нигъмәткә көферлек кылган була. Һәм шулай ук йөрү транспортта ул нигъмәт. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля безне сыный, ничек без моны кулланырбыз икән. Һәм менә монда җәмәгать соңгы атналарда булган вакыйгаларны искә алсак була. Әле узган ялларда гына үзебезнең Түбән Кама районында ике көн эчендә өч юл фаҗигасы була. Шушы өч юл фаҗигасы өчесе дә, өчесендә дә кешеләр һәлак була. Ике көн эчендә безнең Түбән Кама районында җәмәгать. Ә гомумән ел дәверендә 2023 елга китерәләр статистика 20 кеше үлә безнең Түбән Кама районында юл фаҗигасында. Ә Татарстан буйлап 250 кеше. Алар җәмәгать бит һәрберсе кемнеңдер әтисе яки әнисе булган, кемнеңдер ире яки хатыны булган, кемнеңдер улы яки кызы булган, абыйсы яки апасы, әбисе яки бабасы, дусты, якыны. Һәм шушы юл фаҗигасы сәбәпле барлыкка килде ятим бала. Таркалды гаилә, кемдер калды тормыш иптәшсез. Шушы юл фаҗигасы сәбәпле әле һәлак булмаганнары күпме? Тәненә сәламәтлегенә зыян килгән, кулы эшләмәс хәлгә, аягы рәтләп йөрмәс хәлгә килгәннәр күпме? Юл фаҗигасы сәбәпле күпме мал һәлак булды? Кеше тырыша-тырыша эшләп алган мал, үземнең тормышым җиңелрәк булсын дип, файдалы юлда кулланыйм дип, туганнарга авылга кайтырга булсынмы, эш буенча йөрергә булсынмы, шушы малны эшләп алды, әле бәлки бурычка кереп алды һәм бу мал кулланылмас хәлгә төште. Яки аны ремонтлау әле тагы үзе бер авырлык китерде кешегә. Күпме вакыт бушка узды. Шушы юл фаҗигасыннан соң тикшерү белән кем дөрес, кем юк, кем гаепле, кем юк, дәвалану белән күпме ара бозылды, хәтта туганнар арасындадыр бәлки. Һәм менә шушы юл фаҗигалары күрсәтә безгә җәмәгать бирелгән нигъмәтне дөрес итеп куллана белмәүнең нәтиҗәсен. Аллаһ субханаһу ва тааля бирде, ләкин Әле биргәч аны дөрес юлда куллану тиешле. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә нәрсә дип әйтә? А'ту тарика хаккаху. Юлның хакын үтәгез. Без беләбез, төрле хаклар бар. Әти-әнинең безгә хакы бар. Туганнарның безгә хакы бар, күршенең хакы бар, балаларның хакы, әле юлның да хакы бар. Менә син юлга чыгасың, бел, юлның хакы бар. Һәм син аны үтәргә тиешле. Ә нинди соң хакы дип сорагачтын сәхабәләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, юлның хакы ул гаддул басар, күзне саклау, Теләсә кая карап йөрмәү, юлда йөргәндә. Вә кәффул әзә, һәм кешеләргә зыян китерүдән сак булу. Вә раддус сәлам вәл әмру бил мәгъруф вә нәһью анил мункар, һәм сәлам кайтару, кешеләрне яхшылыкка өндәү, начарлыктан тыю, ди. Менә ул юлның хакы. Күзне саклау, кешеләргә зыян китерүдән сак булу, сәлам кайтару һәм яхшылыкка өндәү яки начарлыктан тыю. Ә без, җәмәгать, беләбез, кешеләргә зыян китерүдән сак булу дигәндә, безнең машина, автомобильне нәрсә дип атыйлар? Источник повышенной опасности. Ягъни син шуңа утыру белән кешеләргә зыян китерү ихтималы арта, синең җәяү йөрүеңә караганда. Димәк, сиңа уже менә бу хәдисне үтәү тагы да авырая. Димәк, тагын да тырышырга кирәк, шушы хәдисне үтәп, юлның хакын бозмас өчен, пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әмерен үтәр өчен. Һәм юлда комачаулаучы әйбер турында, җәмәгать. Юлда зыян китерүче әйбер турында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән башка хәдис килә. Әбу Һурайра радыяллаһу анһу әйтә, Сахих Муслим җыентыгында хәдис килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Әл-иману бид'ун ва сәб'уна шу'ба." Иман дин ул 70-тән артык тармагы бар аның. Ә'ләһә каулу ла илаһа иллаллаһ. Иң югары дәрәҗәсе ла илаһа иллаллаһ сүзләре ди. Ә иң түбән иманның, диннең, кешенең динле булуының иң түбән күренеше ди, признак самый Әднәһә имататул әзә анит тарик. Юлда комачаулаган зыян китерүче әйберне алып кую. Иманның иң түбән билгесе юлда комачаулаган әйберне алып кую. Ә нәрсә дип уйлыйсыз, җәмәгать, әгәр дә кеше комачаулаган әйберне алып кую урынына үзе комачаулаучы әйбергә әйләнсә, бу нәрсә була? Иманның иң түбән дәрәҗәсе зыян китерүче әйберне алып кую юлдан. Ә әгәр дә ул үзе шушы комачаулаучы зыян китерүче әйбергә әйләнсә, ансы бу хәдискә ничек Каршы килмиме, җәмәгать? Ә ничек ул әйләнә комачаулаучыга? Юлда йөргәндә билгеләнгән, куелган кагыйдәләрне бозып, җәмәгать. Тизлекне, куелган тизлекне арттыра, куелган ишара, знакларны карамыйча йөри, соблюдать итми. Кирәкмәгән тыелган урында машинасын калдырып китә. Башкалар турында уйламыйча да. Менә без җәмәгать хәзер генә менә чыксак та, хәтта юл үзебезнең мәчет каршындагы машина кую урынына парковкага. Күпме кеше куйды машинасын башканы каплап. Һәм хәзер әгәр дә кешедә ниндидер срочный эш килеп чыксын, ул чыга, машинасына утыра, ә аның машинасы капланган, ул бер кая китә алмый. Димәк, бу кеше үзе әйләнде нәрсәгә? Помехага әйләнде, комачаулаучы әйбергә әйләнде, җәмәгать. Бу бөтенләй динебезнең кагыйдәләренә каршы килә торган күренеш. Шуңа да шушы мәсьәләне күтәрү җәмәгать бик әһәмиятле. Дин ул безнең көндәлек тормышыбызда күренә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Бу'ithту ли утаммима макаримал ахлак." Мин җибәрелдем күркәм холыкны камилләштерү өчен. Һәм без карасак, диндә барча бурычлар, әмерләр яки тыелган әйберләр кешене тәрбияләргә дип билгеләнгән. Ул садакасын бирә, юмартлыкка ирешә. Уразасын тота, сабырлыкка ирешә. Намазын укый, тәкъвалыкка килә. Һәрбер гамәл кешене тәрбияләргә килә. Әгәр дә кеше дин вазифаларын үтәп, әмма ләкин ул аның холкында күренми икән, димәк, бу кешедә бик зур хата, ялгышлык бар. Ә үз-үзеңне тоту машина йөртүдә дә чагыла. Кешенең ничек итеп машина йөртүе ул аның күрсәтә нинди холыклы икәнлеге, җәмәгать. Әгәр дә ул тыныч итеп, тиешле кагыйдәләрне кулланып үтәп бара икән, ул Аллаһның изге коллары сыйфатына лаеклы, ия. Ва ибадур рахманилләзина ямшуна аләл арды хәүнә дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Аллаһның коллары, рәхимле Аллаһның коллары җир йөзендә йөргәндә ничек йөри? Тыныч итеп. Тынычлык белән. Бер кешеләргә комачауламыйча, каядыр ашыкмыйча, кемгәдер зыян китермичә. Кешеләргә зыян китерү турында җәмәгать бер биш атна элек кенә хөтбәдә сөйләп киткән идек. Кыямәт көнендә рәнҗегән кешеләрнең килүләре турында. Һәм рәнҗегән кешеләр килеп алалар синнән кылган изгелекләреңе яки йөклиләр сиңа кылган гөнаһларыңы. Бу бит юлда йөргәндә дә кагыла. Менә син берәрсен юлда кистердең, кемнедер рәнҗеттең. Әгәр дә гафу итү булмаса, кыямәт көндә килеп җитәчәк. Син оныткансыңдыр аның турында. Бөтенләй оныттың уже. Ә ул кеше килә, хәтерлисеңме менә? Фәлән-фәлән урында син юлда миңа комачауладың. Яки машинаңны каплап куйган иең, яки мине кистереп кердең. Әйдә бир хәзер кылган изгелегеңне. Җомгага килгән иң савапка өметләнеп. Ләкин җомгага килгәч машинаны каплап куйдың, бер кемнедер рәнҗеттең. Ул килеп, менә шушы җомганың савабын алырга мөмкин синнән, җәмәгать. Менә шул ул дин, җәмәгать. Шул ул дин, динне аңлау, дөрес итеп тормышта куллану тиешле. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله.